Bugün zamanda bir ир bilen bir хатын yaşaganlar. Аларның 5 уллары булган. Birden bir künni әтиләре яуга киткән. Киткәндә ял кырында ятып калган. Ялгыз аңа 5 малайны да үзе генә үстергән. Еллар уза торган. Birden bir künni аналары улларын үз янына чакырып алган. Улларым, мин сезне үстердем, инде үз көнегезне үзегезне күрегез. Без үз көнебезне үзебез күрер идек тә, акчабыз юк. Син безгә берәр генә бертек дә алтын бир инде. Алтын бирем, бер битек түгел мен бертек. Тик ул алтыннарны әтегез җыеп куйган иде. Аңын үзегезне эзләп табыгыз. Табабыз. Менә икән тауны керәсезме? Алар арасындагы бик басуны. Менә шул басуга әтегез алтын бертекләрен эшәргә. Иренмәгез. Басуңа җирне кызыгыз һәм табарсыз. 5 егет басу җирне суккалап чыкканнар. Тырма белән тырмалаганнар. Әмма бер бертектә алтын тапмаганнар. Күңелсезләнеп, әниләре янына кайтканнар. Бер генә бертек тә алтын тапмадык, әни. Борчылмагыз, улларым, табарсыз сез ул алтыннарны. Менә бурадагы будайны әлтәп чәчәгез шул җиргә. Без кенә будайны ургач, камылын йолкырсыз. Тамырларына алтын бертекләре эләгеп чыгар. Будай мул булып уңгач, әниләре улларына булай диде. Әтигезне җиргә күмүгә бертекләре миңа шулар инде. Улларым, сез аларны таптыгыз. Инде хәзер үзегез көн итә аларсыз. Егетләр бер-берсенә карап елмайганнар. Әниләрен кочаклап алганнар. Алар әниләренең үзләрен эшкә өйрәтүен аңлаганнар. Ә безгә тырышлык һәм хезмәт бәхеткә юл дип әйтергә генә кала.